Сәлеметсез, эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Әлмәттә төзүчеләрне хөрмәтлиләр. Ознакайда кыр батырларын зурлыйлар. Чираттагы шәһәр кунакханәсе эшләпә көненә әверелде. Ел сайын августның 2 якшәмбесендә төзүчеләр көне билгеләп үтелә. 2022 елда бәйрәм 14 августка туры килә һәм 67-нче тапкыр уза. Әлмәт районында төзелеш тармагында 100дән артык предприятие һәм оешма, 6000-дән артык кеше эшли. Бүген алар хаклы рәвештә котлаулар һәм үз адресына изге теләкләр кабул иттеләр. Оля Берамалова дәвам итә. Владимир Васильевич Бартнев Россия һәм Татарстанның атказанган төзүчесе. Тумышы белән ул Курсктан. Төзүче карьерасын Уфа монтаж идарәсендә слесарь-монтажчы һөнәреннән башлаган. Уңышның сире һөнәреңне яратуда ди ул. Сейчас новые технологии, новое оборудование, новые механизмы. Хәзер яңа технологиялар, яңа җиһазлар, яңа механизмнар эш әлбәттә күпкә кызыклырак. Безгә юл башында булу кызыклы иде. Ә хәзер яңа технологиялар булганга эшләү рәхәт. Яшьләр өчен бу иң мөһиме. Потому что новые технологии. А для молодежи это самое главное. Бәйрәм күркәм традиция буенча Әлмәттә хәтер митингыннан башланды. Ветераннар һәм төзелеш предприятие вәкилләре, студентлар һәм шәһәр халкы төзүчеләр монументы янына килде. Бәйрәмнең алыштыргысыз ритуалы анда чәчәкләр салу. Яшьләр үзәгендә шәһәрнең иҗат коллективлары катнашында концерт төзүчеләр көненең дәвамы булды. Сәхнәдән шәһәр һәм район башлыгы Тимур Нагуманов, Татнефть компаниясе җитәкчелегенең котлау сүзләре яңгырады. Огромное вам спасибо, уважаемые наши строители, ветераны, сегодняшние строители. Будьте здоровы, всего хорошего. Спасибо. Традиция буенча тормак алдынгыларын республиканың төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгының, Әлмәт районы советының һәм башкарма комитетының мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Тормакның алдынгы хезмәткәре арасында заманча төзелеш системасы участогы начальнигы Шәүкәт Рафиков. Намуслы һәм нәтиҗәле хезмәте өчен ул да лаеклы бүләген алды. Строительство нравится мне. Надо же кому-то работать, чтобы было красиво. Төзү миңа ошый. Кемгә дә булса төзәргә, шәһәрне матур итәргә кирәк бит. Мин плитәче булып эшләгәндә 1 һәм 3 урыннарны яулаганым бар. Хәзер бу вазифадан участок начальнигына кадәр күтәрделәр. До начальника участка. Көн сайын әлмәтләр төзүчеләрнең хезмәт нәтиҗәләре белән уратылган. Индустриаль сквер, инженер һәм адымнар мәктәбе, Үзәк мәчете һәм сәнгать мәктәбен реконструкцияләү. Моның артында безнең төзүчеләребезнең зур хезмәте тора. Оля Берамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2017-2023 елларга Ознакай муниципаль районы авыл хуҗалыгын үстерү программасын гамәлгә ашыру максатларында ел сайын урып җыю эшләре вакытында һәр норманы үтәгәндә бөртекле һәм кузаклы культураларны җыю һәм суктыру буенча комбайнчыларга, аларның ярдәмчеләренә, ашлык ташучыларга, ындыр табакларында эшләүчеләргә, пешекчеләргә сертификатлар тапшырыла. Шундый чара кичә Ознакай агрофирмасы җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте хезмәткәрләре хөрмәтенә дә үткәрелде. Ознакай районы кырларында кызу урак өсте. Быелгы мул уңышны бертүген дә әрәм итмичә үз вакытында җыеп алу көн кадагында торган төп бурыч. Бүгенгесе көндә район басуларында 100дән артык комбайн эш башкара. Аларны егәрләгән фидакар кыр батырларын район җитәкчелеге дә хөрмәтли. Агротила логистикада эшлим 2016дан бирле Торым комбайнында. Уңышлар әйбәт кенә җыеп алырга язсын безгә барыбызга да. Көннәр дә бик матур гына тора. Ришат Мөхәммәтханов үзенең 40 елга якын гомерен нефть өлкәсендә хезмәт итүгә багышлаган. Бу юнәлештә әле 1 ел катнашуым диде ул. Стажым инде монда 1 ел. 40 елда Буринеда эшләдем. Шул уңышлар әйбәт, җитәкчеләр әйбәт, эшләр яхшы оештырылган. Ә менә Илгизәр Ганиевның авыл хуҗалыгында 30 ел стажы бар. Тормыш иптәше Энҗе белән алар 4 бала тәрбиялиләр. Үрнәк әти эшендә дә сынатмый. Быел 4нче сезон чыгам монда. Авыл инде тоже авыл хуҗалыгында эшләдем. 30 еллап була инде. Шу комбайн, техника тирәсендә инде авыл хуҗалыгында инде. Район буенча алганда 40 меңгә якын мәйданда бөртекле культуралар суктыру планда тора. Ознакай районы басуларында урып җыю эшләре тулы куәтенә бара.
Бүгінгісі күндә барысы 6000 гектар мәйданда урып җыю эшләре башкарылган инде. Уңыш уртача алганда гектарыннан 37 центнер чыга. Тәңгәл рәвештә җирләрне шәшүгә әзерлиләр. Басулар инде төрлечә булса да, уңыш инде бик зур. Менә беренче басулар инде 80 центнер бирсә, хәзерге басулар менә 50 центнер бирә. Среднем уңыш бар. Комбайннар инде безнең иртә таңнан кичкә хәтле алага эшлиләр, әле артык отырганнары юк. Алар инде бүгенге көнгә һәрберсе инде 6000-7000 центнер икмәк сугдырдылар. Район башлыгы Марсель Шайдуллин кыр батырларын сәламләп, хезмәтләре өчен рәхмәтен җиткерде. Самый кызу вакыт авыл хуҗалыгында, һәм традиция буенча, менә безнең үзебезнең сертификатларыбыз бар. Үзебезнең агит бригадабыз шулай хәзер шушы обед вакытында хуҗалыклар буенча йөреп чыга. Рәхмәт. Ничә тонна суктырдыгыз? 6700. Алны-ялны белми тырыш хезмәт куючы ир-егетләр хөрмәтенә җырларның да иң матурлары яңгырады. Алтын куллы ул кызларың, мәңге сүнмәс йолдызларың, сезгә минем йөрәк җырларым. Чарада Азнакай агрофирмасы җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте хезмәткәрләренә барысы 14 000 сумлык сертификат тапшырылды. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Эшләпәле, матур күлмәкле, җилпәзәле, лаеклы ялда да нәзакәтле затлы булып калучы хатын-кызлар яшь буын өчен үрнәк. Өлкән буын булуларына карамастан тормышны яратучан, күтәренке кәефле аралашучан, биюче актив пенсионерларыбыз кичә кич яшьләр үзәге алдында эшләпә кичәсе оештырды. Пенсионерлар өчен ретро-клубы 2010 елда паркта оеша. Ул вакытта Альметьев нефть, нефтьгаз чыгару идарәсе иганәчелеге белән чаралар уздырыла. Хәзер Татнефть хәйрия фонды акчалата ярдәм итә һәм ай сайын чаралар үткәрү мөмкинлеген бүләк итә. Мы благодарны Татнефти. Вот благотворительный фонд выделяет нам немножко финансов. Без Татнефтька рәхмәтле. Хәйрия фонды безгә бераз акча бирә. Шуңа күрә без ай сайын чаралар уздырабыз. Ситсы бала, джинс кичәсе, ефәк кәеф, көзге бал, яңа ел, пенсионерлар, әниләр көн билгеләп үтәбез. 23 февраль, 8 мартта да бәйрәм итү планлаштырылган. День пенсионеров также отмечаем, День мамы отмечаем, 23 февраля, 8 марта. Все у нас запланировано на каждый год, каждый месяц. Өлкән буын вәкилләре электән таныш татар җырларын башкаручыга кушылып җырлый да, бии дә. Берәүләр вальс әйләнгәндә, балалар мастер-классларда катнашып, шинаякка рәсем төшә, гипслы фигуралар буй. Очрашу һәркемгә күтәренке кәеф, бәйрәм мөхите бүләк итте. Сегодня у нас на этой площадке провели мы занятия аэробикой. Бүген аэробика белән шөгыльләндек. Катнашучылар шактый җыелды. Минемчә, бөтенесе канәгать. Гомумән кич әйбәт чыкты. Оркестрда җырчы да шәп, кешеләргә шады. Вообще замечательный вечер сегодня получился. Бүген безнең мәйданчыгыбыз тагын да гөрләде, тагын да яңа формат безнең халыкка тәкъдим иттек. Ретро клубының активистлары, алар бүген биекләр, башта инде үзләренең мәйданчыкларын фитнес белән бизәделәр. 13 августта шәһәр физкультура көнен билгеләп үтә. Оештыручылар шәһәр халкы һәм кунаклары өчен бик күп кызыклы конкурслар һәм ярышлар әзерләгәннәр. Бәйрәм ничек узачак һәм ял көннәрендә тагын кайда барырга булуы алдагы материалда. Төп чаралар юбилейный спорт комплексы мәйданчыгында узачак. Монда ярышлар һәм конкурслар планлаштырылган. Шулай ук һәркем өчен хоккей, тизлек техникасы, триатлон улгади, яшел фитнес, бадминтон стрит һәм ГТО мәйданчыгы локацияләрендә эшләячәк. Шәһәр паркында Татнефть кубогына пляж волейболы һәм бадминтон буенча турнирлар узачак. Спорт темаларын дәвам итеп, шәһәр пляжында яшел фитнестан зумба буенча тренировка оештырыла. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында 7 мәйданчык эшләячәк. Анда җирле һәм читтән килгән артистлардан концерт программасын тыңларга була, ә балалар өчен анимацион программа әзерләнгән.
Шул ук көнне Алтын алма турында әкиятләр арт программасы Мәскәүдән урам рәссамы Катика үз мастер-классына чакыра. Рәссам җитәкчелегендә төрле төстәге гади фигураларны бәйләргә мөмкин булачак. Барлык материалларда бушлай бирелә. Очрашуның нәтиҗәсендә туган эшләнмәләр йортны бизәлешенә барачак. Шулай итеп, уртак арт-объект булдырылачак. Шулай ук кунакларны һәм шәһәр халкын Каракүз фестивалендә сөендерүен дәвам итә. Бу юлы оештыручылар Барт фестивале оештыра. Чараның хедлайнеры Сергей Трофимов һәм Олег Митяев. Шулай ук Нефть институты скверында китап клубы һәм рәссам сәнгате буенча мастер-класслар дәвам итә. Каракүз якшәмбе көнне дә барачак. Шәһәр пляжында татар заманча музыкасы фестивале узачак. Анда опера җырчысы Элина, автор башкаручы Фәйзия, Уртик төркеме, Россия трубачысы Вадим Эллин Кринг, инди-поп бенд Аммаш чыгыш ясаячак. Шул ук көнне Яшел фитнес проекты Әлмәттә йога фестиваленә чакыра. Ул сәламәтлек паркында узачак. Җирле һәм чакырылган мастерлар йога буенча бушлай тренировкалар үткәрәчәк. Призлар уйнатылачак. Ә иң кечкенә кунакларны балалар йогасы һәм сабын куаклары тамашасы көтә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.